Ульяновск өлкәсе Николаевка районы Зур Чирклей авылында туып үскән. Бүгенге көндә Самара шәһәрендә гомер сөрүче хөрмәтле милләттәшебез Фәриса Фәрит кызы Рахматуллина бүген 27 ноябрь көнне үзенең матур юбилеен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны әтисе Фәрит абый, апасы Гөлшат кызы Мәдинә, апасы Әнисә җизнәсе Рөстәм, балалары Гүзәл, тормыш иптәше Али, Әминә, апасы Зәйнәп, кызы Хава һәм кечкенә генә Алиюшка котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. 1977 елның 27 ноябрендә гаиләбездә олы шатлык булып, татлы кызым, сөекле сеңелебез дөньяга туды. Аллаһ Тәгалә безгә аны олы бүләк итеп биргәндер. Чөнки шул көннән алып, бүгенге көнгә кадәр ул кояшыбыз, яратканыбыз, кадерлебез, сөеклебез, шибәребез, матурыбыз, нурыбыз булып яши. Фәрисәбез бу дөньяда безнең иң җылы күңелле, җылы сүзле, тырыш, сөйкемле, абруйлы, сабыр, олысына да, кешесенә дә кешелекле һәм игелекле. Татлыбыз бездән кеше булса да, гомере буе иң беренче киңәшчебез. Без аны шиксез хөрмәт итәбез, чын күңелдән яратабыз. Ул үзе дә безгә карата бик игътибарлы һәм ихтирамлы. Аллага мең көнле шөкер, әти-әни безгә михрибанлы бала, безгә олы җанлы кардәш бүләк иткәнгә. Торып таң калабыз. Ни кадәр бер кеше эченә сабырлык, түземлек, игелек сыйган дибез. 22 ел элек сеңелебез, кадерле киявебез Халил белән күрешеп, бер-берсенә сокланышып, матур гаиләләрен кырдылар. Татулыкта һәм мәхәббәттә 3 балаларын тәрбияләп үстерәләр. 2 уллары, Мәлик һәм Хәмид, кызлары Мәликә үсеп килә. Мәлик бүгенге көндә Россия Федерациясе армия сафларында хәрби хезмәтен үти. Сау исән генә әйләнеп кайтырга да, әти-әнисенә һәм безгә дә аны шатлыклы каршыларга язсын. Хәмид белән Мәликә әлегә мәктәптә. Гаиләләренә дә сокланмый карап булмый. Чөнки киявебез белән алар бер-берсен олы мәхәббәт эшендә яратып, сөеп торалар. Уңган куллы хуҗабикә буларак сеңелебез нинди эшкә алынмасын, шуны эшли ала. Аның үстергән чәчкә гөлләре бар тирә-юньне бизи. Кунакчыл булуы да таң калдыра. Ачык йөзе, сый тулы табыны белән бар килгән кешене каршылый. Әти буларак мин бик бәхетле. 3 кызым, 3 татлы йолдызым бар. Аларга өчесенә дә мин кадерләп, хөрмәт итеп яшәүләре өчен рәхмәт укыйм. Фәрисә кызым, син төпчегем булгангадыр инде иң татлым, иң якыным, кадерле балам, чын күңелдән туган көнең белән котлыйм. Дөньядагы иң зур шатлыклар, саулык, исәнлек, изгелек, иман байлыгы телим. Сез 3 кыз, бер-берегез белән дус торуыгызда бик сөендерә мине. Котлы булсын кызым юбилеең, телим сиңа бары яхшылык. Фәрештәләр сиңа юлдаш булсын, бары изгелек яшәсин кылып. Иң кирәге исән саулык булсын, аермасын шуннан бер Хода. Җан тынычлык телим һәммәгезгә, тик гомерле булсын үз ояң. Башларыңны имә бер кайчанда, гомерләр бит кызым бер генә. Шөкер итеп яшә бу дөньяда, изге гамәл булсын күңелеңдә. Тормыш йөген тартып, киләчәктә рәхәтен дә язсын күрергә. Сыгылма да, бөгелмә дә кызым, җир җимертеп яшә гомергә. Ишет Аллам барча теләгемне, ирешсеннәр барып кызыма. Әрнүләрсез булсын тормышлары, барча галәм синең кулыңда. Яраткан, кадерле сеңелебез, апабыз, син һәр чак киң күңелле кешебез, ышанычыбыз, җылы кояшыбыз. Без сине ихлас күңелдән күркәм юбилеең белән котлыйбыз. Сиңа гомернең иң озынын, бәхетнең иң зурысын, шатлыкларның иң олысын, уңышларның иң мулын телибез. Яктау таңнар, зәңгәр күкләр синең күңелеңне һәр чак яктыртсын. Таң җилләренең назлысы, җан тынычлыгы, шиксез бәхетләр, тормышыңда уңышлар, күтәренке кәеф юлдаш булсын. Һәр вакыт шундый ук шибәр, шат, ачык күңелле, ихлас, ягымлы, көләч йөзле, ямьле сүзле булып кал. Һәр көнең шатлык, куаныч белән тулсын. Алдагы гомер юлларыңны шулай ук сау сәламәт, күтәренке кәеф һәм туган тумачаларың, якыннарың белән бәхетле көннәрдә үтәргә язсын сиңа. Халилың белән бергә озын, бәхетле гомер итүегезне телибез. Кайгы хәсрәт күрми, гаилә шатлыгы, тынычлык, яктылык һәм яхшылык күзләрең гел балкып торсын. Янәшәңдә яхшы кешеләр яшәсен. Ходай үзе сине сакласын. Сиңа шушы ямьле бәйрәмеңдә меңнәрчә рәхмәт сүзләре әйтәбез. Төпле киңәшең, җылы сүзең, нурлы йөзең өчен рәхмәт. Котлы булсын туган көнең, нурлар чәчсен һәр чак йөзләрең.
Сәламәтлек, шатлык, бәхет белән үтсен синең гомер көзләрең. Туганлыкны саклап яшик шулай, бер-беребезнең хәлен белешик. Шатлык килсә, бергә уртаклашык, борчуларны бергә бүлешик. Безгә терәк, кирәк булып яшә, алда көтсен бары бәхет. Син бит безнең өчен җирдә иң кадерле, якты өмет. Исән, сау бул кадерлебез. Хөрмәтле Фәрисә Фәритовна, матур юбилеегыз мубарак булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Karşılasak iyiydi gel berge. Yüreklerini yüreklerge meylep, gözümüzde olmayı gözlerden. Her vakit dağılı maksatlarga varsak iyiydi bir o gözlerden. Sen tuğansın jirge bәхет üçün, Күктә ул gün yıldız кабынганdır. Шул yıldızның серле нурларыннан сен барыр юллар салынганdır. Сен тугансың җиргә бәхет өчен, Күктә ул gün yıldız кабынганdır. Шул yıldızның серле нурларыннан сен барыр юллар салынганdır. Жанжыласын жырларына салып, яшәү серләренә өйрәткән. Дөньяга мен оныттырып торсын, туган көнең олы бәйрәмең. Гөл кояшлы яктыгына булсын, язын көзен кышын җәйләрең. Син тугансың җиргә бәхет өчен, Күктә ул gün yıldız kабынганdır. Шул yıldızның серле нурларыннан сен барыр юллар салынганdır. Сен тугансың җиргә бәхет өчен, Күктә ул gün yıldız кабынганdır. Шул yıldızның серле нурларыннан сен барыр юллар салынганdır. Бүген синең туган көн бәйрәмең, үзе бәхет ул җиргә. Гомер буе шушы бәйрәмнәрне каршыласак иде гел бергә. Йөрәкләрне йөрәкләргә бәйләп, үзебезне алмый күзләрдән. Һәр вакыт тагы максатларга барсак иде бер үк gözlerden. Син тугансың җиргә бәхет өчен, Күктә ул gün yıldız кабынганdır. Шул yıldızның серле нурларыннан сен барыр юллар салынганdır. Син тугансың җиргә бәхет өчен, Күктә ул gün